Тапшыруыбызның алдагы кытлау сәламен без Иске Кулатка районы Кирюшкина авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур тулган көнен хөрмәтле милләттәшебез Румия Файзулла кызы Мухаммедова каршылый. Әлеге гомер тантанасы белән чын күңелдән аны Мәскәү өлкәсе Ступино шәһәреннән авылдашы, ахирәте Румия, тормыш иптәше Андрей, балалары Эльвира тормыш иптәше белән һәм Артем, Кирюшкинадан югары очтан Ибрагимовлар гаиләсе кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Өлкән бер тума апам сыман бик кадерле булган кешем, ахирәтем, дустым Кирюшкина авылында туып үсә. Мәктәпне тәмамлап хезмәт юлын башлап җибәрә. Үз мәхәббәте авылыбыз егетен очратып матур гаилә коралар. Күркәм хиснең җимеше буларак нәсел дәвамчылары, уллары Радик туа. Кызганычка каршы парлап канат кагарга аларга озак язмаган була. Бик иртә тормыш иптәшен җирләп ул авылда ялгыз яши башлый. Тырыш, уңган, акыллы хатынга сыкланмаган кешеләр дә бик сирәктер. Бүгенге көндә ул ике татлы оныгының яраткан әбекәйләре булып яши. Улы Радик белән килене Гөлназ, оныклары Юлия һәм Артурчик бик еш кунакка кайтып анарга ярдәм итеп яшиләр. Румия апаның капка төбеннән үк уңганлыгы күренә. Өйе, йорты, бакчасы да гөл чәчкәешендә. Кайткан саен ул безне үз туганнары сыман бик җылы каршы ала. Сый тулы мул табыны, киң күңеле, ачык йөзе, җылы сүзләре, алтындай киңәшләре, булар барысы да анардан ихлас күңелдән килә. Киткәндә дә ул безгә хәерле юллар телеп, тугандай озата. Безнең гаиләбез аны бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Бар кылган яхшылыклары өчен рәхмәт укып, Худайдан аңа тик саулык сорыйбыз. Күңеле һәр чак күтәренке булсын. Бала оныклары аны тик шатландырып торсыннар. Безгә дә дуз булып, аралашып яшәргә насип итсен. Бүген якын кешебезнең гомер бәйрәме үтә. Шушындый матур мизгелләр барыбызга да җитә. Якыннарыңа ярдәмгә син һәр вакытта әзер. Андыйларны җир йөзендә күп таба алмыйсың хәзер. Румия апа, дускайыбыз, котлы булсын бәйрәмең. Кабул ит ихлас күңелемнән шушы шигырь бәйләмен. Кайгы хәсрәт өегезне инде бүтән белмәсен. Гайбәтчеләр һәм көнчеләр сезнең янда йөрмәсен. Балалар хөрмәтен тоеп, оныкларны яратып, яшәргә язсын дөньяда бәхет, шатлык таратып. Синең белән аралашып, яшәүләре бик рәхәт. Туган көнең котлы булсын. Барысы өчен рәхмәт. Хөрмәтле Румия Файзулловна, туган көнегез мөбарәк булсын. Якыннарыгызның музыкаль бүләгендә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yazda түгел, күздә түгел, кыш көне син тугансың. Аппак карлар кебек үзең шундый чибәр булгансың. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Син шибәрдә ясап куйган шикелле, яшь гомерләр үтеп бара, кайтарлы икелле. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Ямлы үтсен синең туган көннәрең, иминлектә, исәнлектә үтсен гомерләрең. Карлар ява, синең туган көнеңдә бәхет, шатлык, озын гомер бирсен Ходай үзеңә. Карлар ява, синең туган көнеңдә
бақыт шатылып ұзын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып ұзын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып ұзын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып ұзын ғұмыр берсін Құдай өзіңе. Қарлар ява, сенің туған күніңде бақыт шатылып ұзын ғұмыр берсін Құдай